إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә һәр барчаларыбызның да чын күңелләреннән әйткән, чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Куллу нәфсин заикатул маут." Һәрбер җан иясе үлем ачысын татыячак. فإنما توفون أجوركم يوم القيامة Һәм сез үзегезнең дөньяда кәсеп иткән әҗер һәм савапларыгызны кыямәт көнне алачаксыз тулысынча ди. Дөньялыкта кылган гамәлләрегезнең әҗерләрен һәм савапларын монда әлбәттә ниятебезне дөресләргә кирәк. Аллаһ кушкан изге гамәлләрне кеше кылырга мөмкин, ләкин ниятсез. Фәкать яхшылык эшлим дип кенә, кешеләр дә миңа шушы яхшылыкны эшләсеннәр дип, яхшылык таралсын дигән ният белән, ләкин Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Бу кешегә әҗер савап булмый. Шуңа күрә кеше ниятләргә тиеш изге гамәлләрне кылыр алдыннан Аллаһ Тәгалә миннән риза булсын дип. Эй Раббым, синең ризалыгың өчен эшлим дип әйтергә кирәк. Ниятебез шундый булырга тиешле. Телебез белән әйтмик, күңелебез белән, эй Раббым, бу эш менә минем бу алынган эшем Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә торган бөтен эш Раббым синең ризалыгың өчен булсын дип күңелебез белән ниятләргә тиешлебез. Шушылай булган вакытта бу гамәлләргә әҗер һәм савапны Аллаһ Тәгалә яза. Без дөньяда вакытта җәмәгать ул әҗер һәм саваплар дигән сүзгә бик үк кызыгып бетмибез кебек тоела. Дөньяда вакытта Аллаһ Тәгалә чөнки әҗер һәм савапларны безнең күзебезгә күрсәтми. Ләкин кыямәт көнендә кешеләр үкенәчәк, ни өчен мин күбрәк эшләмәдем икән әҗер һәм савапны дип. Чөнки без укыйбыз. Вә әмма мән хаффәт мәвазинуху. Үлчәүләр куела. Вәл вазну яума изинил хак. Үлчәү ди хак ди Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә. Кыямәт көнендә үлчәүләрне Аллаһ Тәгалә куя. Үлчәүләргә куела безнең бөтен гамәлләр. Мә ли һәзәл китабу. Адәм баласы әйтә. Ла югадиру сагиратан ва ла кәбиратан илля ахсаһа. Нинди китап соң бу? Кечкенәсе дә, зурысы да язылган бит. Бер нәрсә дә төшеп калмаган бит дип әйтер. Ул җәмәгать хәзер без уйламыйбыз, уйлап бетермибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, горчица орлыгы хәтле булсын ди бер гамәлегез, алып килеп салып куярбыз ди. Ва ла язлиму раббука мискала зарра. Бер зәррә кадәрле дә Аллаһ Тәгалә золым итмәс кешегә, адәм баласына. Әҗер савапны эшләдең, китереп куячак, ләкин Аллаһның рәхмәте бар, бер әҗерне унга тапкырлый Аллаһ Тәгалә. Кабул итсә. 700 гә кадәр арттыра. Хәтта анардан да күбрәк арттырырга мөмкин Аллаһ Тәгалә. Аллаһ юдагыйфу лимән яшә. Әҗер савапларыгызны ди, Аллаһ субханаһу ва тәгалә арттыра ди, үзе теләгән бәндәсенә ди. Ләкин әгәр Аллаһ Тәгалә кабул итсә, бер әҗерне унга тапкырлый. Кыямәт көнендә адәм баласы үзен үзе шелтәли икән. Ни өчен мин изге гамәлләрне күбрәк кылмадым, әҗер һәм саваплар аз адәм баласы. Үлгән вакытында, үлем фәрештәсен күргән вакытта адәм баласы шунда ук нәрсә дип әйтә, җәмәгать? Рабби, ләүлә әххартәни илә әҗәлин карибин фәассаддак. Әй Раббым, әз генә минем үлемемне кичектереп, отсрочка биреп, миңа бераз гына дөньяда вакытны бирсәң, фәассаддака, садака бирер идем, дип әйтә. Дөньяда вакытта уйламый, ул әллә кайлардан чыгып китә ул аның акчасы җәмәгать. Меңәрләгән, унар мең, йөзәр мең дә чыгып китә кайвакытта. Үзең дә сизмәгән урыннан. Син инде инспектор туктатып, 5000 дә штраф рәхәтләнеп, рәхмәт әйтеп тә биреп калдырырга мөмкинсең хәтта. Тотмасын гына инде мине дип. Ләкин җәмәгать Аллаһ ризалыгы өчен кызганыч булырга мөмкин. Менә шушы вакытта бөтен нәрсә искә төшә. Үлгән вакытында Аллаһ Тәгаләгә ялына, Рабби дип әйтә, Рабби, Рабби. Ләүлә әххартәни илә әҗәлин карибин фәассаддака вә әкү минәс салихин. Изге бәндәләрдән булыр идем. Мөфтиләрдән, казыйлардан, хәзрәтләрдән булыр идем дими, изгеләрдән булыр идем ди. Ягъни изге кем ул? Изге гамәлләрне кылып яшәүче кеше. Аллаһ риза булган изге гамәлләрне. Һәм менә шушы кешенең кылган гамәлләренең әҗер һәм савапларын китереп салалар. Кечкенә генә булса да китереп салалар шушы үлчәүгә. Вә әмма мән хаффәт мәвазинуху фә уммуху һәвия ди Аллаһ Тәгалә. Әгәр берәүнең үлчәве җиңел килсә, изгелекләре аз булса, җиңел килсә, аның урыны, аның әнисе керә торган урыны җәһәннәм ди, җәһәннәмнең исемен әйтә, һәвия. Вә әмма мән сакуләт мәвазинуху, әгәр берәүнең авыр булса үлчәве, күп әҗер савабы. Фәһуә фи гыйшәтин радия. Ул ди риза булыр ди. Ул ризалыкта калыр, ди. Аның яшәве, ахирәт көнендәге яшәве, ул риза булыр, ди. Үзеннән үзе риза булыр, ди. Үзенең гамәлләреннән риза булыр, ди. Һәм шатланыр ул кеше. Ләкин дөньяда вакытта адәм баласы ул әҗергә, савапка кызыкмый. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Гуридат галәйя уҗура уммәти ди. Миңа ди, минем өммәтемнең әҗерләре ди күрсәтелде ди. Әҗерне күрмибез, ләкин Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә күрсәткән аның өммәтендәге әҗер һәм савапларны күрсәткән. Ничек күрсәткән? Без пәйгамбәрләргә күрсәтү белән күрсәткән. Гуридат. Күргән. Хәттәл казәтә юхраҗу минәл мәсҗид. Хәтта ди, мәчеттән алып чыга торган кечкенә чүп кисәгенең дә әҗере күрсәтелде, ди. Кайвакытта без аны-моны уйламыйча алып, алып чыгарга мөмкинбез. Ләкин ниятләргә кирәк, үзеңнең ризалыгың өчен, Раббым, ди. Чүп, казәтә, казә, ул җәмәгать чүп шундый, урысча әйткәндә соринка, ул күздә була торган, күзгә керә торган, шуның кадәр кечкенә. Шуның кадәр әҗерне дә Аллаһ Тәгалә югалтмый. Чөнки җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең йорты бу. Әгәр берәү чүпне алып кесәсенә салса, Чыккач ыргытырмын дип, бу кешегә әҗер. Әгәр дә җәмәгать ул тузан суырткычны алып суыртса үзе, кайвакытта тик ята шушы тузан суырткычы. Яхшы эшли торган. Ләкин адәм баласының уена да кереп чыкмый, әҗер һәм савап эшлиме? Кайбер кеше чүп күрергә мөмкин, кая монда җыештыручы юк мәллә? Дип әйтә. Кая монда җыештыручы? Шуны сөртеп ал әле дисәң, бу җыештыручы эше. Бу чүпне ал әле дисәң, бу җыештыручы, җыештыручының эше, ди. Кем әйтте моны, җәмәгать? Бу Аллаһның йорты. Бөтенебез дә җыештырырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Бер хатынның җыештырып йөргәнлеген күрә мәчетне. Мәчет ул вакытта идәне җир, такта да түгел, бетон идән дә түгел, җылытыла торган идән түгел, җир идән. Шушы мәчетне җыештыра бер хатын, кара тәнле. Шушы хатынны бер вакытны югалта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Кая соң ул күренми башлады соңгы вакытта, дигәч, сәхабәләре әйтте, әйтәләр, Ул төнлә үлгән иде, без аны җирләдек, сезгә әйтеп торырга без кыймадык, чөнки без аны сезне уятырлык, уятып җеназа укытырлык гамәлгә санамадык, үзебез җеназа укыдык та күмдек инде, диләр. Пәйгамбәребез нең хәтере кала. Нишләп сез мине чакырмадыгыз, нишләп сез мине чакырып уятмадыгыз җеназа укырга, ди. Һәллә әзәнтумуни, мине нишләп уятмадыгыз, дигәч, без моны андый зур эшкә санамадык инде, ди. Дуллуни аля кабриһа, ди пәйгамбәребез әйтә. Күрсәтегез миңа аның каберен, ди. Каберен күрсәтәләр. Сәхабәләр алып барып, менә монда җирләдек, дип әйтеп, каберен күрсәтәләр. Һәм шушында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кабердә ята торган хатын кыз хатынга, мәчетне җыештырган хатынга җеназа укый үзе. Бу каберләр ди караңгы ди. Аны, ди, яктырта минем, ди, намазым, минем җеназам, ди, минем кылган догам, ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуның кадәр зур, кешегә кечкенә булып күренгән гамәлне пәйгамбәребез югары бәяләгән. Мәчетне җыештыра, кайда нәрсә күрә, шушыны җыештыра. Чиста тота, пакь тота, пөхтә тота. Шуның сәбәпле пәйгамбәребезнең догасына да лаеклы булган шушы хатын. Шуңа күрә, җәмәгать, без мәчеттә берәр тузан күрдек икән, берәр җирдә чүп күрдек икән, без аны инде, җәмәгать, үзебезне зурга куймыйча гына, Аллаһы Тәгаләнең йорты дип әйтеп, әгәр дә чистартсак, бу нинди зур әҗер икәнлеген белдек. Пәйгамбәребез әйтте, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, мәчеттән тотып чыгарыла торган кечкенә генә чүпнең дә әҗерен күрдем, ди. Безнең җәмәгать турыдан-туры мәгънәдә әйткәндә, аяк астында сәвап. Турыдан-туры мәгънәдә, аяк астында әҗер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Лә тәхкираннә минәл мәгъруфи шәйән. Яхшы булган эшне кечкенә итеп күрмә, ди. Кечкенә итеп күрмә. Аллаһ ризалыгы өчен дип ниятләгән вакытта, ди, ул кечкенә түгел. Вәләү ән туфрига дәлвекә фи инаи ахика, хәтта үзеңнең су белән тутырып алган чиләгеңне кардәшеңнең чиләгенә бушатуың да изгелек, ди. Языла бит болар, җәмәгать. Без ахирәтнең банкына җибәреп торырга тиешлебез һәрвакытта. Бердәнбер хәләл булган банк Аллаһ Тәгаләнең банкында үсә, Аллаһ Тәгалә үзе үстерә. Дөньядагы банклар харам, үскәнгә күрә, процент үскәнгә күрә. Аллаһ Тәгалә арттыра. Җибәреп торыйк, җәмәгать, ахирәт банкысына. Барабыз бит шушында. Әкрен генә алып баралар бит безне шушында. Телибезме без, теләмибезме? Менә шушында бик кирәк булыр әҗер һәм савап. Бу җәмәгать мәчеттән чүп чыгару хакында. Әгәр дә күбрәк эшләсәк шушы мәчет өчен, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Мән гарасә гарсән, әгәр бер кеше, ди, агач утыртса, ди. Күрәсез? 1400 ел элек әйтелгән агач утырт, җимеш агачы утырт. Әү зәрага зәрган, яки чәчү чәчсә, Фәйәкулу минһу тайрун, ул үскән агачның, мәсәлән, миләш, балан, карлыган, башка җиләк-җимеш агачы, шушыннан кошлар килеп ашаса, әү бәһимәтун, яки берәр хайван ашаса килеп, Үрелепме, коелганынмы? Әү инсәну, яки берәр кеше ашаса килеп, хәтта икенче хәдистә берәрсе бакчаңа кереп басып, урлап чыкса да, иллә кәнә ләһу бихи садака. Бу анарга әҗер садака ди. Әле җәмәгать үзең үлгәннән соң да вафат булып, кабереңдә яткан вакытта сиңа килеп тора торган әҗер. Эшләсәң җиңел булган эш. Әҗере зур булган һәм гел барып тора торган әҗер. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сөендердеме? Мөмкинчелек бар, утыртырга алмагачлар. Җиләк-җимеш куаклары. Матурайту өчен чәчәкләр утыртабызмы? Аллаһның йорты дип ниятләсәк. Карыйк әле, җәмәгать, үзләребез, үзебезнең өебезне ничек карыйбыз? Ничек шомартырга тырышабыз? Ничек матурайтырга тырышабыз? Кунаклар килсә матур булсын дибез. Шартларын булдырырга тырышабыз. Ләкин, җәмәгать, иң хөрмәтле өй ул Аллаһның өе. Ул Аллаһның йорты. Менә без утырабыз. Иң изге гамәл ул Аллаһ йорты өчен көчеңне куйган эш. Аллаһ йорты өчен. Һәм җәмәгать, әлбәттә инде әйтмичә булмый, шушында килеп укыган намазның әҗере сәвабы. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, 27 тапкыр артык ди, ялгыз укыган намазга караганда. Ялгыз укыйсың икән, берәр ни сәбәп белән бер әҗер, ә Аллаһ Тәгалә бирә 27-не. Менә шушы әҗерләрне кыямәт көнендә адәм баласы юксыначак. Нишләп мин күбрәк килеп укымадым икән җәмәгать белән мәчеткә килеп, дип. Шәехлардан берәү, галимнәрдән булган берәү, Гобәйдуллаһ ибн Гомәр дигән бер галим була, хәдис галиме. Бер вакытны кунак килә дә, кунак белән мәшәкатьләнеп, ястү намазына соңара, ястү намазына бара алмый. Кунагы киткәннән соң чыга, ястү намазына ди. Ястү намазы укылып, укылган, халык таралган. Бәлки икенче мәчеттә әле укый торганнардыр диеп, өлгеремен дип икенче мәчеткә бара, анда укылган, аннары өченче мәчеткә бара, шушылай мәчетләр арасында йөри, җәмәгать намазын эзләп. Берәр рәкәгатенә булса да өлгеремен диеп. Чөнки берәр рәкәгатенә өлгерсәң, өлгергән буласың. Ләкин җәмәгать берсенә дә өлгерә алмый. Кайткан вакытында искә төшә 27 тапкыр Аллаһ Тәгалә әҗерне арттырып бирермен дигәнне һәм ястү намазын өенә кайткач җәмәгать 27 мәртәбә укый. Безнең әйтегез әле, җәмәгать кайсы кеше шулай исе китә? Мин әйтмим 27 тапкыр укырга дип. Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун, ди бу кеше, җәмәгать. Кайчан әйтәбез без моны? Кайгы хәбәрен ишеткән вакытта. Кешенең үлгән хәбәрен ишеткән вакытта без Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аллаһка кайтабыз дигән зикерне әйтә. Намазы, җәмәгать намазы калган. Намазы түгел, җәмәгать намазы калган. Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун дип, кешенең үлгән хәбәрен ишеткәч укый торган дога бу. 27 тапкыр укылган. Әлбәттә, арый. Йокыга китә, төшендә үзе әйтә, төш күрдем, ди. Күп кеше атка атланганнар, ди. Узышабыз, ди. Мин дә атта. Мин аларны узарга тырышам, ди. Мине, ди, бөтенесе дә узып киттеләр, ди. Мин, ди, атымны кыйныйм, чабам, ди, узарга тырышам, ди. Иң ахырдагысы миңа таба борылды да, ди, Азапланма, атыңны да азаплама, үзеңне дә азаплама, син безне уза алмаячаксың, дип әйтте дә, ди, ник дип сорадым, ди. Чөнки без ястү намазын җәмәгать белән укыдык, дип әйтте. Димәк, үзең генә укыган вакытта ничә тапкыр укысаң да әҗеренә ирешә алмыйсың шушы намазның артыгына. Менә ничек иттереп җәмәгать әҗер һәм савап турында уйлаганнар. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Мин кана юриду савабад дунья нуътихи минһа". Әгәр берәү дөньяның савабын теләсә, мал Бирәбез. Әгәр берәү ди ахирәтнекен теләсә, ахирәтнекен бирәбез. Әлбәттә, җәмәгать әҗер һәм савапларны эшләү юллары күп. Сәлам бирү. Кайбер кешеләр әссәламу алейкум, әссәламу алейкум дип әйтергә иренәләр. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ дип әйтергә иренәләр. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху дип әйтергә иренәләр. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Һәрбер сәлам өчен ун савап. Вә рахмәтуллаһи 20 булды, вә бәрәкәтүһү 30 булды. Һәрбер савапны Аллаһ Тәгалә утызга тапкыр, э, унга тапкырлый. Шуның өчен әссәламу алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү дигән өчен 30 савап. Без җәмәгать күп әйтергә тиешлебез бер-беребезгә. Ул исәнләшү түгел, чөнки ул дога кылу, Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булсын дип әйтәбез бер-беребезгә. Һәм шуның өчен әҗер-савап. Иренәбез, җәмәгать. Язган вакытта да иренәбез. СМСлар язган вакытларда, очраган вакытта да, әле бая гына әйттек бит, ди. Юк, җәмәгать. Дога кыл. Әй, таратыгыз, әфшу сәламе бәйнәкум, ди. Араларыгызда сәламне таратыгыз, ди. Әҗер савап. Җеназа намазына бару, җеназа намазы, Габдулла ибн Гомәр Әбу Хурайрадан ишетә. Кем дә кем җеназа намазына барды, укыды, анарга бер кыйрат әҗер. Зиратлар өстенә барып катнашса, анарга ике кыйрат. Бик күп мәртәбәләр ишеткәч, бик күпкә китте аның әйтүе, дөресме дип Гайшә радияллаһу анһадан сорый. Гайшә радыяллаһу анһа әйтә, Әйе, ди, Аллаһ илчесе шулай дип әйтте, ди. Хәдис сахих. Ике кыйрат Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнән сорагач, ике кыйрат, ике олы тау хәтле ди. Ике олы тау хәтле ди, җеназа озаткан өчен. Ләкин кешеләр үзләренең туганы булса гына, якыннары булса гына, берәр дәрәҗәле кеше генә булса гына бару ягын карый, ә берәр мескенрәк, фәкыйрьрәк булса, бару ягын карамый. Җәмәгать, бу ниятне дөресләргә кирәк. Дөресләргә Аллаһ ризалыгы өчен. Ә менә шушы тау хәтле әҗер һәм саваплар да кыямәт көнендә сиңа аз булачагын онытма, җәмәгать. Һәм шуннан соң Габдулла ибн Гомәр, Гомәр ибн Хаттабның улы әйтә, Кәм фарратна мин карарит, ди. Күпме кыйратларны югалтканбыз икән, ди. Үкенә. Үкенә җәмәгать, күпме кыйратларны, күпме савапларны югалтканбыз икән. Чөнки ахирәтебез бар. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да кайда нинди Аллаһ ризалыгы өчен эшләнә торган изге гамәлләр бар, шушы гамәлләрне кылып, ахирәтебезгә әзерләнеп яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим вастагфируху иннәһу һуәс сәмиул дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.